Әдәби тапшыруларыбызны дәвам иттереп, хәзер сезнең игътибарга Ибраһим Газиның «Тургай картая микән» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Шәүкәт Биктимер укый. Шәйхәттәр бабай җәй көннәрендә урамга чыгып, үзләренең капка баганасына сөялеп торырга ярата. Үткән-сүткән кешеләр аңа сәлам биреп, «Ни хәл, бабасы?» дип китәләр. Телгә үткәнрәкләре, «Аумасын» дип әйтәсеңмени, Шәйхәттәр бабай? Капка баганасын терәтеп торасыңмыни? Колхоз труддин түлимесең, аудармый тотып торган өчен дип, карт кешенең кәефе китәсен китмисен дискәрмичә шаяртып узгалыйлар. Әллә капка баганасы елдан-ел үсә, калыная бара инде. Әллә бабагыз кечерәя, юкара. Соңгы берничә елда багана янында сулы көтәс хәтлегенә булып калды. Авылда аңардан да картырак кеше юк дип сөйлиләр. Имеш, ул әби патша заманда ук солдатка алынып, бер чиләк аракыны ялгыз башы чымырып бетереп, әллә кемнәрнең генә кара мунчаларын нигезе ние белән авылның икенче башына күтәреп илтеп куйган. Анысы әби патша заманында дигәннәре бик карт дип әйтүләр генә инде билгеле. Мунчаны күтәреп илтеп куйган диюләренә ышанырга да була. Яшь чагында ул яман көчле булган дип сөйлиләр. Аның каравы хәзер әллә чынлап та капка баганасы үскәннән үсә, юанайганнан юаная инде. Авылда тагын бер карт кеше бар. Анысы Гөлҗиһан әби. Шәйхәттәр белән бер чама дип сөйлиләр. Яшь чагында бик тә матур булган имеш Гөлҗиһан әби. Гөлҗиһан әби, син авылда матурларның матуры булган дип әйтәләр дигәч, әбиегез, әйе кызым, мин узганда җәяүле җиргә ятып карар иде. Атлы атыннан төшеп карар иде дип әйткән ди. Хәзер генә ул мине күргән кеше куркып кала. Ул вакытларда саргаючылар күп булды минем өчен. Берсе әле дә исән дип әйткән имеш. Саргаючыларның берсен әлеге шул капка баганасын терәп торучы Шәйхәттәр бабайга юрыйлар. Имеш, бусы җиткән егет, тегесе җиткән кыз чакта араларында нидер булган. Хәер, авыл телендә йөргәннең барысына да ышана китсәң, шулай да Шәйхәттәр бабайның үзеннән дә сорап бакканнар. Картыгыз башта бик озак кына аңламаганга салышып торган. Кабат-кабат сорагач кына көлеп җибәргән иткән сыман, иреннәрен кыймыл-кыймыл китергән дә дип куйган ди. Бу булган иде. Бик булган иде дип әйтте дип баралар. Шишмәгә суалырга килгән җирендә кочаклап үпкәч, киянтәсе белән җилкегә кундырган иде. Янәсе кеше алдында кулыңны бик озайтмассың. Киш белән мунча артында күрешкәндә, үзе куенга кереп утыра иде. Соңгы әтәчләр кычкырганга тикле кучактан чыкмый иде дип әйтте дип баралар. Икенчеләр исә бу карт кешенең тамак язып җибәрү генә булды. Безнең сорауны ул бөтенләй аңламады да димәкче булалар. Белмәссең.
Аңламадым икән. Ай-һай. Шәйхәттәр бабагыз үткәннәрне бик яхшы хәтерли. Гуяның хәтеремнән күп еллар элек бурып туктатылган да, шуннан бирле бер тапкыр да яңадан җибәрелмәгән. Авыл моннан әллә ничә еллар элек нинди булган булса, Шәйхәттәр бабай шул авылны гына белә кебек. Казан артистлары концерт куярга килгәч, баганага сөялгән бабагызны күргәннәр дә, клубыгыз кайсы урамда дип сораганнар. Бабагыз мәчет каршында дип өйрәтеп җибәргән. Авылда мәчетнең юклыгына инде 30 ел. Шәйхәттәрнең бөтен сөйләшүе шушы мәчет каршындага бик ошап тора. Фәләннәр кыйсы, фәләннәр тыкырыгы, аның гел әйтә торган сүзләре. Ә ул кыенды күптән юк. Колхоз авылга артизиан кыйсы казытканга әллә ни гомер. Суны электр чыгара, ә фәләннәр тыкыры урынында хәзер колхозның алма бакчасы. Ә Шәйхәттәр бабай өчен гүя аларның берсе дә юк. Хәер, моны да кайберәүләр ул мутлыгы белән генә шулай итә. Аның белмәгәне юк. Көне буе урамда сөйләп тора, бөтен авылның нишләгәнен энәсеннән җибенә тикле белеп тора. Аның саңгырау булып кылануы да мутлыктан гына. Үзенә кирәкне бик ишетә ул. Ана теге вакытны дип моннан берничә еллар элек булган бер вакыйганы сөйләп бирәләр. Бер тапкыр шулай Шәйхәттәр абзагызны саңгырауга исәпләп, аның алдында колхоз председателе Мөхиб белән каршылык бригадиры Салихҗан икәү авыл халкын сүгеп торалар икән. Янәсе ялкаулыкның чигенә чыктылар, үз тамакларын гына кайгырталар, колхоз эшенә йөрмиләр. Ә Шәйхәттәр бабай баганага сөяргән килеш барысын да ишетеп тора имеш. Менә бер вакыт Мөхибне киләле улым биргә дип кул исәп үз янына чакырып китергән дә, тотынган тегене ипләп кенә, син, энем, авыл кешесенең тамагын туйдыр әүвәл башта. Аннары ялкау дип әрләрсең. Ничә ел инде Труддингә чыпчык туйнырлыкта иген бирмисез. Әлдә рәхмәт әйтерлек авыл кешеләренә. Ачлы-туклы көннәр буе эшләп йөри. Мөхиб бик зур кеше бит инде авылда. Аңардан зуррак шул тау башында җил тегермәне генә бар. Ничә еллар инде авылга сыя алмыйча йөри. Борын югары, район башлыклары белән дә эшнәлек зур. Аларга балны тәпәне белән генә биреп җибәрә. Алма бакчасында алма өлгергәч, Волга белән килеп, алманың яхшысын гына тияп китәләр. Итне майны әйтәсе дә юк инде. Шушыларның барысын да әйбәтләп кенә тизеп чыккан Шәйхәттәр бабагыз председатель Мөхибкә. Мөхиб каршы бер сүз дә әйтә алмыйча, тыңлап тора ди шул. Шәйхәттәр бабагыз, мин багана төбендә генә басып торсам да, биялә ишендә бармак кыймылдатканыгызга тикле сизеп торам. Миннән яшер алмассыз дип әйткән ди. Шунда Мөхиб әйтә имеш. Майы да, балы да әрәм китми Шәйхәттәр бабай, курыкма. Шунсыз комбайннарга, тракторларга запчасть алып булмый. Май белән майлагач кына запчастлар шалт итеп кайтып керә. Эшләр чиратсыз йөри башлый дип акланырга тырышкан ди. Менә шуннан соң әйтсин бабагызны саңгырау ди. Шушы вакыйга булып узгач, Шәйхәттәргә сәлам биреп китүчеләр кинәт күбәйде. Югыйсә, ул барыбер ишетми дип аның ягына карамый гына үтәләр иде. Анысы мутлыгы да бардыр инде. Ләкин картлыгы да бар. Бу авыл аның күз алдында авыл булды. Ул малай чакта инеш башында барлыгы 5-6 йорт кына иде. Әнә, теге юан иянкеләр башларында
Buruk qargayası. Yok edi bit. Alarını Şeyhattar babağız o'zi o'tirtdi. Tol shibig'i kesib olib qaytdi da, suv bo'yina turtdi. Hozir ana qora qizolarga beshav kelib quchoqlasang da quchog'ing yetmas. Hey, g'amar degani. Iskanjil bilan balikan o'tdi da ketdi. Bugun bola shag'otasini aylanib, qortayib boruvchilarning beshikda oyoq barmoqlarini imib yotgan choqlarini bila bitali u. Tepsiz ishdan kiyib, uramda shopgan choqlarin. Iman barmoqlaringni mang'ayingga mug'izitib qo'yib, muhibga bir oqayib qarasang, shiri yilab ilarına kirib qocha turgan edi bit. Bugun arayon nashanliklari moylab kelik. Avul xalq ustidan zo'r boshliq. Oqayib qaragandan gina qo'rqmaydi hozir. Shulayda bir irqitirga kerak o'zim. Yo'qsa ansatishlarga gil o'z qardoshlaringni o'tirtib bitirgan. Tegirmanda aniqlar. Umartalikda aniqlar. Kitobxonada da tag'in o'z nasli. Avurishga yaqinda kelmaylar. Bugun Şeyhattarning ko'ngli nishlabdir gil yigit choqlarına qaytib tushada turar. Quyosh da butan deb aytirlardi qortlar. Yo'q. Quyosh shu edi. Turg'aylar da shushular, sanduqashlar da. Guljihan bilan da bo'ldi. Hay bo'ldi. Hamatiga yugurib o'tib boruvchi qizchiqda qortayirmikan. Ona da siyashaklar bitindi. Ona da quchoqqa qisachaqlar. Quyosh ko'rmas balki. Oy ko'rib turur. Oy deganing Guljihan bilan Şeyhattarni da gir ko'rib turdi. Oy bilan Turg'ay qortaymi? Ular gil bo'lashaq. Amına Şeyhattar yo'q endi. Guljihan da yo'q. Bek ko'pdan yo'q. Tigi yurtlari maktab qotindagi Guljihan qo'rshiq deysizmi? Yo'q. So'z ul bitashgan qo'rshiq haqida tugul. Yo'q. Butunlay boshqa Guljihan. Bo'ylari idil qamishi, ko'zlari o't edi Guljihanning. Quchoqqa qisqash suluk bo'lib bitirilaydi. Mulla takbir aytayda Şeyhattarni o't ishini azotmagan bo'lsa, Şeyhattar frontlarda uzoq yo'g'olib yurmagan bo'lsa, kim bilsin? Qalshaq keladigach, Şeyhattar ovuldan chiqib qochdi. Burshi savolining ishtapan qort bozorga pishan olib borar ekan. Rahmat tushsin, pishan ostına kirib pisarga ruxsat etdi. Shu kelish qizillar yog'ina Şeyhattarim. Guljihan da ul aylanib qaytgancha Aşıktı. Turg'ay ko'pmi yashaykan? Kolxoz boshlangach, 2 ot jetaklab kolxozga borib kirdi. Maqi bu shoqda yo'l tuzarında ishtonsiz o'ynab o'tiraydi hali. Hozir baston kiya, yurtning mana deganin turg'izdi. Kishilar qopqa bag'anasini suyalgan Şeyhattarga salom berib o'salar. "Va alaykum" deb qola bobog'iz og'iz ishindangina. "Qoya oshig'ib boralarsin bu kishilar, kuraklar ko'tarib." Bo'ldi. Hay bo'ldi.
Мулла тәкбир әйтеп сугышка озатмаган булса. Ашыкты Гөлҗиһан. Ва галейкум дип кала бабагыз. Ва галейкум. Кая баралар? Күрәкләр күтәреп. Мөхиб тарантасқа утырып авылдан чыгып бара. Дәшми генә узармы? Дәшәрме? Шәйхәттәр бабай. Замандашым Гөлҗиһан әби үлде бит. Кабер казышырга барасыңмы? Тарантас шабып узды. Әллә капка баганасы кинәт бик каты үсеп китте. Шәйхәттәр бабагыз идән себеркесе хәтлегенә булып күренә. Мөхибкә ул бер җавап та кайтармады. Тарантастан соң урамда тузан булып эленеп калган иде. Кара булыт бик озак тарала алмый торды. Бабагызның күзләре урамнан узышларны таный алмый. Ашыкты. Тагын ашыкты. Дип пышылдый аның иреннәре. Сез Ибраһим Газыйның «Тургай картая микән» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәр Шәүкәт Биктимер укуында яңгырады. Әдәбиятыбыз сәхифәләреннән дигән циклда нәүбәттәге тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Эфир өчен аны тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйләҗи, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.